Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Гостев күпере, Халыклар дуслыгы проспекты, Хайр корпорациясе урама, шәһәр мэры Наил Мәгдиев чалу юлларында ремонт эшләренең барышын тикшерде. Балаларга исем куштылар, сабыйларның дөньяга килүләрен чагылдыручы фотокүргәзмәне карап чыктылар. Чалыга гаилә, хатын-кызлар һәм балалар сораулары буенча комитет әгъзасы килде. Хайр корпорациясе урамы, Халыклар дуслыгы проспекты, Гостев күпере, шәһәр мэры чалу юлларында ремонт эшләренең барышын тикшерде. Толырак Лилия Гатина материалында. Сәфәрнең беренче ноктасы Хайр корпорациясе урамы, аны имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары милли проекты кысаларында ремонтлыйлар. Бирдә эшләр 62%-ка төгәлләнгән. Барлыгы 1462 километр урамнарны яңарту планлаштырыла. Два направления движения, по две полосы в каждую сторону. Есть уширение на переходно-скоростных полосах, есть тротуары, разделительная полоса между двумя проезжими частями. Здесь не было одной проезжей части, была только единственная, поэтому были пробки. Ну, сейчас вот то, что вы видите, это уже фактически вновь устроенная проезжая часть шириной примерно 18 метров, если брать по земполотну. Контракт буенча эшләрне тәмамлау вакыты 24 октябрь һәм юл төзүчеләр аларны 2 айга иртәрәк төгәлләргә уйлый. Определенные коррективы могут дожди внести. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы таких серьезных остановок не было в связи с погодными условиями. Поэтому есть все основания полагать, что к концу августа, началу сентября мы можем работы по первому этапу завершить. Алга таба мэр Халыклар дуслыгы урамы участогына юнәлде, анда буҗра хәрәкәте төзелә. Мондый карар юл транспорт хәрәкәтләре күп булу сәбәпле кабул ителде. Установлены у нас опоры освещения. В настоящий момент завершаем монтаж. Значит, у нас 69 9-метровых опор. Монолитный буркамень был обустроен по всей площади ремонтируемого участка. Это 5000 метров, погонных метров. Вот. 208 знаков будет установлено. Шулай ук бирдә 3 яңа тукталыш павильоны урнаштырылачак һәм территория чәчәкләр белән бизәләчәк. На кольце должна быть хорошая клумба. Яркая, красивая, привлекающая взгляд. Сәфәрнең соңгы ноктасы Гостев урамындагы күпер булды. Бирдә эшләр 70%-ка башкарылган инде. Кичү юлы төзелеше шулай куркынычсыз сыйфатлы автомобиль юллары милли проекты һәм юл урам шелтәрен ремонтлау республика программасы кысаларында алып барыла. Объектның гомумән бәясе 1 миллиард 86 миллион сум. Уверенно движемся к сроку, который нам отведен для открытия рабочего движения, к 30 августа. Работы еще много, но здесь работа не останавливается. Күпердә һәр якка 2 полоса булачак. Бирдә 2 юнәлештә дә җәяүлеләр тротуары төзекләндереләчәк, светодиод яктырткычлар һәм юл билгеләре куелачак. Шулай ук Гостев һәм аэродром урамнары киселешендә светофор планлаштырыла. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сездә бер торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 839 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Роспотребнадзор эшмәкәрләр өчен ашык ишекләр көне оештырам. Чара 20 июль көне көндезге 2-дән 4-кә кадәр узачак. Чаллы территориаль бүлеге белгечләре идарә компетенциясе кысаларында Ярчаллы шәһәре Низамеддинов урамы 14-нче йорт 3-нче кат адресы буенча консультация бирәчәкләр. Кабул итү алдан язылу буенча 8552 32 06 07 телефоны буенча башкарылачак. COVID-19 шәһәр предприятиеләре һәм учреждениеләрен тикшерү, яңа чирләүчеләр мэрияда узган аппарат киңәшмәсендә Чаллыдагы эпидемиологик вазгыять турында яңа фикер алыштылар. Тулырак киләсе материалда. Пандемия вакытында Ярчаллыда яңа коронавирус инфекциясының 17682 очрагы теркәлгән. Бу республика буенча уртача күрсәткечләрдән 18%-ка кимрәк. Отмечается снижение заболеваемости по сравнению с прошлой неделей. На этой неделе зарегистрировано 18 случаев заболеваний. На прошлой неделе было зарегистрировано 40 случаев. Шәһәрдә бер провизор госпиталь, йогышлы авырлар хастаханәсе эшен дәвам итә. Время инфекционных госпиталя также продолжается в штатном режиме. Это санаторий, вторая группа лиц. Лекарственные средства, средства индивидуальной защиты, лечебных учреждений города имеются.
Также продолжается вакцинация против новой коронавирусной инфекции. Шәһәр читендәге сәламәтләндерү лагерьларында да эшнең кызган чагы. Шуңа күрә Роспотребнадзор һәм башка инстанцияләр хезмәткәрләре предприятиеләр һәм социаль объектларны планнан тыш тикшерүләрен дәвам итә. Все, что касается пищеблоков, все, что касается соблюдения всех санитарных норм и правил в плане хранения, приготовления блюд и пищи, все должно неукоснительно соблюдаться. Хәзерге вакытта мөрәҗәгатьләрнең дәрәҗәсе тотрыклы булып кала. Тик көзгә табиблар авырулар сонының артуын көтә. Әйтик, июль башыннан COVID-19 кабынуы янә Мәскәүдә, Мәскәү өлкәсендә һәм Санкт-Петербургта теркәлгән. Шуңа күрә табиблар вакцина ясатырга киңәш итә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шаллыга Дәүләт Думасы депутаты гаилә, хатын-кызлар һәм балалар сораулары буенча комитет әгъзасы Татьяна Ларионова килде. Ул балаларга исем кушу тантанасында катнашты. Шулай ук сабыйларның дөньяга килүләрен чагылдыручы фотокүргәзмәне карап чыкты. Демографик хәлне яхшырту буенча үз тәкъдимнәрен дә җиткерде. Лилия Хабибҗанова дәвам итә. Планировали одного, но Бог сколько дал, так и столько и воспитаем. Михаил һәм Снежана Сергеевлар икеләтә бәхетләренә ышанып бетә алмый. Шәһәрдәшләрнең күптән түгел игезәк кызлары туган. Икесе ике төрле характерлары белән аерылып тора ди яшь гаилә. А так по именам, одну муж назвал, другую я. Хотела я двоим не выбрать, но не получилось. Муж уже назвал. Так что вот как-то так вышло. Велена и Ева. Балаларга тантаналы рәвештә исем куштылар. Биредә игезәк балалары туган Шәйдуллиннар гаиләсе дә чакырылы иде. Аларның кызы белән улы бар. Сабыйларның беренче документларын дәүләт депутаты Татьяна Ларионова тапшырды. Мондый чараларның узуы яшь гаиләләр өчен бик мөһим ди ул. Такие церемонии, они сближают и родителей, правда, и близких людей, и придают значимость вообще семейному торжеству. Это не просто за чашкой чая, за семейным столом обсуждения и радости, может быть, вручение этого документа, да, а это действительно какие-то особые чувства, которые точно не забудутся. Татьяна Ларионова әлегенә дөньяга аваз салган балаларны фотосурәткә төшерүче Диләрә Эстринаның фотокүргәзмәсен дә карап чыкты. Аның эшләренә сокланды ул һәм Татарстан буйлап күргәзмә оештырырга тәкъдим итте. Во-первых, по республике продумать, как проехать с этой выставкой, да, я готова с вами дальше ее позиционировать, это во-первых. А во-вторых, я так думаю, что надо с этой выставкой идти в стены Госдумы. Әлеге күргәзмә ярдәмендә тулаем Россия буенча демографик хәлне яхшыртырга мөмкин дип саный депутат. Бүген кызганыч яшьләр бик соң никахлаша. Өйләнүчеләрнең уртача яше 30-35 яшь тирәсе. Лилия Хабибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 54 62 31. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Господдержка». Ставка 18% годовых. Выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город, 107. Летнее предложение от Enzo Home. Мебель, матрасы, текстиль. Все товары из наличия на самых выгодных условиях со скидками до 50%. Решайтесь. О цене договоримся. Мебельный центр «Соло». Новый город, 4110.